31 майда ел сайын халыкара тәмәкесез бер көн буларак билгеләп үтелә. Бу көнне һәркем начар гадәтләрдән тыелып, сәламәт яшәү рәвеше алып барырга тиеш. Тәмәкенең зыяны тартучыларга карата мөнәсәбәтләре турында сораштыру өчен без Әзәй урамнарына чыктык. Менә 80 яшь авызга алып тәмәке тартмадым. Менә малаем бар, малай таза. Әгәр тартма буламага. Тарта инде, үзем тартмам, менә 80 яшь әйтәм. Мин дә шулай каршы тартуга тартмадым үзем гомергә. Мен гомер буе бар шикел башладым. Булай да тартмагыз дип әйтәм, инде шырагым бер кешегә әйтәм, тартмагыз балалар дип. Күрсәм, шырасалар, ашаланам. Каршы карый мин аңа. Минем иптәшем дә тартмый, балаларым да тартмый, Аллага шөкер. Урамда тартып йөрүчеләргә бик тә ачу килә. Сигареты – это вред для здоровья. Не курите, будьте здоровы, как говорится. Здоровая молодежь, здоровое потомство, здоровая нация. Бөтен дөнья тәмәкегә каршы көн тагын бер тапкыр тәмәкенең зыяны һәм аның авыр нәтиҗәләре турында уйланырга мәҗбүр итә.